Исәнмесез. Бүгенге көнне безнең азатлыкны гына түгел, телдән дә аерылырга телиләр. Башлангыч сыйныфларда атнага туган телне бер дәрескә кадәр калдырырга телиләр. Хәзер хис белән уйлау вакыт түгел. Татарстан депутатлары калдырырга телиләр уку сәгатьләрен. Шуңа безгә уй белән эшләргә кирәк. Кызганычка каршы федераль структуралар ераграк китте. Башлангыч сыйныфларда туган тел дәресләрен 2 сәгатьтән 1 сәгатькә кадәр укытуын киметүгә телиләр. Чынлап әйтсәң, 2 сәгатькә аз укыту өчен, ә 1 сәгатькә нинди туган телне өйрәтик ди без балаларга. Безнең рәисләр безгә дус булмаса да, мондый проблемада без бер зур көч булырга тиеш. Татар телен бетерү булмаска да тиеш. Без үзебезнең халкының бер милли ягында кимсетергә бирергә тиеш түгел. Ничек мин булыша алам телне сакларга дип әйтсәгез, бу видеоны таратырга булышыгыз. Лайк куйыгыз һәм дусларга җибәрегез. Бердәмлектә көч, халыкның яшәү телдән тора. Сау булыгыз. Татарстан бәйсез булачак.